Аллага тапшырдык. Токтаргадыр бит. Токталан әйтсен. Көтеп алынган бәйрәмнәрнең берсе дисәк тә дөрес була торгандыр, чөнки һәрбер кеше әйтелә бит инде үз гомерендә хотя бы ике агач утыртырга тиеш дип. Исәнмесез. Шуңа күрә район белән әзерләнеп бик матур төстә шушы айлыкны башкарып чыгарга и безгә. Хәзер бит технологияләр үзгәрә, техникалар икенче. Кайсыдыр ки кечкенә 10 сантиметрдан үсентеләр утыртасы юк, зуррак агачларны да утыртып, рәхәтләндереп аларны үстереп җибәреп була. Шулай булгач, менә без игълан иттек җомга һәм шимбә көннәрендә агач утырту көне дип. Пока бу атнаныкын сорар идем барлык район халкының актив катнашуын бу өмәдә. Һәрберебезнең ихата бар, бурам аллары бар, ындыраклары бар, бакчаларыбыз бар. Шул вакытта эшләгән җирлекләр бар. Аларның мәйданнарын агачлар белән бизәргә була. Гомумән, үзебезнең генераль планны бозмаенча, район үзәге Актанышның матур итеп аны яшелләндерү өстендә актив катнашсак иде, хөрмәтле райондашлар.